Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле хозур тамашачылары. Эфирда имамнан сырык тапшыру. Сездән килеп ирешкән сорауларга шушында инде имамнарыбыз, остазларыбыз белән җавап таба торган тапшыру. Әгәр дә анда сезнең сорауларыгыз калган булса, аларны Хозур ТВ @хозур.ру дигән электрон адреска юллый аласыз. Иншалла без хәзрәтләребез белән аларга җавап табарга тырышырбыз. Инде хәзрәтләребез дигәндән бүген бездә кунакта Казаныбызның Дин Ислам мәчетенең имам-хатибы Инсаф хәзрәт Ибатуллин. Инсаф хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ленар кардаш, хөрмәтле тамашачылар, Аллаһ субхана ва тааля рәхмәте, Аллаһ тааланың бәрәкәте булсын һәр барчаларыбызга. Амин, шулай булсын. Инде сезгә дә безгә дә бу тапшыру файдалы булса иде дигән теләктә, тамашачыларыбызга инде иншалла файдалы киңәшләрегез, файдалы җавапларыгыз ирешсә дигән теләктә башлап җибәрәбез. Бисмилла. Беренче сорау, бик озын сораудан башлап җибәрәсем килә. Коръәнне кулларыбызга алганда без тәһарәтле булырга тиеш. Күпләр хәзер Коръәнне телефон кушымтасыннан тәһарәтсез генә укырга мөмкин. Телефонны без төрле чиракларда кулыбызга алабыз бит, хәтта ки бәдрәфтә дә. Бу чиракта ничек булырга? Телефонны инде Коръән ачканда гына изге китап итеп кабул итү. Башка чиракта инде мәсәлән бәдрәфтә кулыбызга алу дөрес түгелдер бит инде хәзрәт дигән. Менә шундый телефон эчендәге дип әйтик инде Коръән турында ничегрәк безнең файдалар. Аллаһ рәхмәтләре булсын инде шушы тамашачыларыбызга, шушы сорауларны бирүчеләребезгә. Амин. Шуннан да бу кеше динебез турында кайгырта, динебез турында гыйлем алырга тели, динебез турында белергә тели. Һәм инде бу бигрәк тә сорау ишеткәч бер караганда без сөенеп куябыз, Аллаһка шөкер. Динебез турында белергә телиләр һәм инде динебез турында без белергә телибез. Әлхәмдүлиллаһ, бу бик яхшы күрсәткеч дип әйтәбез инде. Коръән асылда Аллаһ Тааланың сүзе, шулай бит инде һәм инде ул мусхафларга, китапларга язылган булса элек, хәзер инде заманында инде яңа технология, яңа әйберләр чыга бит инде, шулай бит Аллаһ Тааланың ул бер нигъмәте булса, икенчедән шушы яңа чыккан әйберләргә карата безнең караш нинди булырга тиеш, ничек без аларга карарга тиеш, аның турында да инде күп сораулар туа. Һәм инде бу урында әйтергә кирәк, асылда Коръән ул кайда гына булса да, китаптамы ул, телефондамы ул, компьютердамы ул, без аны ачып карыйбызмы, шулай бит без аңа карата хөрмәтебез, Аллаһ субхана тааляның сүзләренә карата тиешле әдәбебез инде булырга тиеш. Ягъни без инде нинди генә очракта да ул бит инде менә Коръән телефонда гына яки башка бер әйбердә дип кенә түгел, нинди генә кайда гына китапта күрәбез, менә хәтта хәтерләсәгез, инде әби бабайларыбыз теге кагаз бите ялгыш язылган кагаз, Коръән язылган кагаз бите дә төшеп китсә, улар Коръән дә түгел, анда мөмкин ул берәр гәҗиттә дә язылган Коръән аяты булса да, аны күтәреп алып кую бар иде. Асылда Коръәнгә карата безнең ихтирамыбыз һәм әдәбебез булырга инде тиеш. Инде телефон буенча инде хәзерге вакытта әйтелә, инде булса Коръән телефонда бар икән, аны укыганда без инде тәһарәтле булу шарт дип куелмый. Шарт булып куелмый. Әмма ләкин инде барыбер инде фәтвәсе булса да, шулай бит инде телефонны без ачып Коръәнне укый алабыз. Ни өчен? Чөнки син инде Коръәнгә кагылышың бар дип әйтелми, син экранга кагыласың. Экранга кагылгач, бу инде Коръәнгә кагылган хөкемдә булмый дип әйтелә. Шуңа күрә дә инде телефонда булган Коръән аятларын яки Коръәнне укыйбыз икән, тәһарәт шарт булып тормый. Әмма ләкин менә монда инде ят урыннарга бәдрәф дип әйтик, инде юына торган урыннарга кергәндә, барыбер без инде шушы Коръән аятларын анда тыңламау яки да маса анда ачмау, анда укымау кебек инде эшләрдән ярак булса, хәерлерәк була. Бу инде Коръәннең әдәбе булып инде торадыр. Шуңа күрә дә инде телефонда булган Коръән аятларын Коръәнне укыганда тәһарәтебез шарт булып тормаса да, әмма ләкин инде Аллаһның сүзләренә ихтирам йөзеннән тәһарәтле килеш Коръәнебезне укырга ияләнсәк, савабы да күп булыр, нур өстенә нур булыр. Һәм инде гомумән гадәтләнербез Коръәнне тәһарәт белән укырга. Чөнки Аллаһ субхана тааля Коръәни Кәримдә дә әйтте, диде, Коръәнгә кагылсыннар, кагалырлар бары тик чиста кешеләр. Ягъни чиста дигән сүз иң беренчендә күңел чисталыгы турында сүз бара, иманлы кешеләр, шулай бит. Икенчедән инде тән чисталыгы, тәһарәт, асыл тәһарәтле булу дип
аталады. Шуңа күрә инде фәтвәсе бар, без әйтәбез. Коръәнне телефонда яңадан кабатлыйм инде, шулай бит планшет булсынмы, компьютер булсынмы, хәтта менә шул телевизор программалар булсынмы, Коръәнне укыганда инде анда тәһарәт кирәк булмас. Әмма ләкин саваплы әдәп йөзеннән тәһарәт белән укысак, яңадан нур өстенә нур булып савабы күп булыр. Менә мәсәлән, хәзрәт, китап рәвешендә дип әйтгәндә булганда, кагылыр өчен тәһарәт чыннан да кирәк, ә мәсәлән, аның тышлыгы булса, һәм ул менә аның бер өлеше булып тормаса, ягъни тышлык кына дип әйтгәндә, аерым була торган. Ул очракта Коръәнне ачып тәһарәтсез укырга ярыймы? Yani mesela Kur'an'a kağılı bizim indi Kur'an'ın özümüne mushaf deyip aytıla. Şu an kadar eğer de biz indi yok iken taharatımız biz indi Kur'an'a umumen kağılmayız. Anın çına da şunun için elek abilerimiz ana Kur'an'ı bir türüp koyalar idi. Yani biz kimde kim Kur'an'ı hatta alıp koyarga tiyişli bulsak dağın taharatlı mı biz, taharatsiz mi biz boş hoşu Kur'an'ı alıp koyu için biz indi günahka kirmesi için indi Allah şulay işletirgen bolganlar. Şuna göre biz aytабыз, Kur'an'ın taşlığı bulgan işrakta tışından biz indi tutabız. Hem umumen iyi bizde Kur'anlar bolsa biz ana özüne göre bir sağlık çarası күрсәтеп дип әйтик инде шулай бит ташлык киертеп яки менә шу әби бабайларыбызның асылын кулланып теге бер мотор итеп төреп куеп, ягъни biz аңа карата ихтирам әдәбебезне күрсәтергә инде тиеш булабыз. Бу инде Аллаһның сүзләренә карата biz инде ярату, ихтирам күрсәтү буладыр. Анда инде хәзрәт әлбәттә менә шул Коръән турында сүз иткәч бик күп сөйләшеп була. Хәтта ки мәсәлән каядыр аларны бастыралар бит инде анда мәсәлән бөтен кеше мөселман булмаска мөмкин. Бу очракта перчаткалар киеп бит инде ярый дип ишеткән бар. Bu tolu mushaf turunda siz. Tolu mushaf turunda. Tolu mushafni agar da qulubizga alabız iken taharatli kilishkini alu indi sırala şolay bitinde. Amma lakin indidir bir ayetler, bir qog'oz bitinde yoki gazetda yozilgan şolay bit. Ani hech cheksiz tashlaw yoki ani masxara etu yoki qaydadir anlatib yatu indi bu tiyilgan şolay bit. Amma lakin indi biz nindidir bir gene ayetmi yoki da mesela nindidir bir şu Kur'an'ın anlatmalar yazılgan birer kitap iken şolay bit. Biz ani taharatsiz de qulubizga alalabız, okuy alabız. Hatta şol kichkina gene bulsun ayetni de indi okuy alabız dip ayta alabız. Amma lakin aytilganimcha taharatli buluq ilim alganda da Kur'an o'qiganda da xayrli amaldir inşallah. İnşallah şol bulsun. Инде хәзрәт алдагы сорау менә кеше үзенең дусларына борчылып язган сорау. Озак балалар булмыйча торган яшь гаиләгә багышлап нинди дуга укырга була? Ягъни ул менә шул гаиләгә багышлап дуга кыласы килә инде. Мин инде сорауны дәвам итәсем килә. Андый кешеләр шуннан да безне бәлки карыйдыр, балалар булмаган. Алар үзләре нинди дуга кыла ала? Алар гомумән нәрсә эшли ала? Теге дуганы түгел, гомумән дин нәрсә әйтә бу очракта. Беренчедән бала нигъмәте шуннан да бик зур. Аллаһ Тәгалә бер бүләге, бер нигъмәте менә без аны исем кушарга килгәч тәгел әйтергә тырышабыз. Аллаһка шөкер итегез. Аллаһка рәхмәтегезне әйтегез. Алхамдулиллаһ Тәгалә сезгә шундый зур бүләк бирде. Аллаһка рәхмәтебезне җиткерик дип инде әйтәбез. Һәм гомумән бу Аллаһның бер улуг бер нигъмәтедер. Шулай бит инде шуңа күрә дә инде кемнәребезнең кемнеңдер ниндидер сәбәпләр аркасында шушы Аллаһ Тәгалә шушы нигъмәтне билгеле вакытка кичектереп тора икән яки балалар юк икән дип әйтәбез. Иң беренче бөтенесе Аллаһтан. Yani менә хатта табиблар белән сөйләшкәндә дә күп очракта шулай була, шулай бит инде табиблар да бер сүз әйтә алмый. Ягъни монда инде сәбәбе билгесез дә булырга мөмкин. Шулай бит. Әгәр дә инде сәбәбе ачык булса, сәбәбе инде мәсәлән ниндидер бер мәсәлән инде медицина ягыннан инде кимчелек булса икән, ансы икенче мәсьәлә. Шулай бит монда инде медицина ягыннан ниндидер бер шифа эзләргә кирәк, тырышырга кирәк. Шулай бит инде кайдадыр табибларга мөрәҗәгать итеп, монсы инде икенче ул. Ягъни сәбәбен кылырга кирәк. Сәбәбен кылырга кирәк. Әмма ләкин мәсәлән сәбәбен кылу безгә мөмкинчелек юк. Мәсәлән шулай бит инде сәбәбе ачыктан ачык ярылып ятмый. Аның сәбәбе бар инде шулай бит. Әмма ләкин сәбәбе ачыктан ачык ярылып ятмый икән, иң беренче күңелләребездән чыккан зур киң ихластан булган дугаларыбыз иншаллаһ каршында сәбәп булып торыр шушы балаларыбыз булуына, ягъни бала үстерүбезгә һәм аларның тәрбияле булуына шушы дугаларыбыз сәбәп булып торырга мөмкин икән. Һәм инде монда нинди дуга кылырга дигәндә иң беренче рәттә Аллаһ Субхаһу Тәгалә динебез безгә шушы динебезне авырлык кылдырмасын өчен ниндидер бер айрым бер дугасын белдертмәде, ягъни күрсәтмәде, әмма ләкин безгә Аллаһ Субхаһу бары тик сорарга кушты. Аның юллары күп, аның
ысуллары да күп, шулай бит дуганың инде тәртипләре дә төрле. Һәм инде без әйтәбез, иң беренче чиратта күңелегездән чыккан, үз телегездә, ана телегездә, күңелегездән Аллаһ Субхаһу тәгаләдән сорагыз. Я Раббым, миңа насыйп ит. Шушы хәерле, тәүфиклы, мехрибанлы, игелекле бала миңа насыйп ит дип дуганың шартларын китереп, yani şoşu kullarımızı көтәреп үз телебездә, ана телебездә Аллаһ Тәгаләдән мөрәҗәгать итеп соралабыз. Монсы иң киме һәм бөтен кешедә булдыра торганы дип әйтәбез. Һәм инде шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең дугалары, башка пәйгамбәрләрнең дугаларында без карап инде укый алабыз. Әй пәйгамбәрләр менә шушы дугаларның алар белән дә, аларның янында булган сахабалар дип аларның иптәшләре белән булган вакыйгаларда алар нинди дуга кылганнар. Biz şoşu dualarını da alıp, kullanıp dua kıla alabız. Ayşından da peygamberlerinin, izgilerinin, yaki Allah karşında dereceli bulgan kişilerinin duaları kabul buluşan diye beytebi. Şu an göre peygamberimizin dualarını karab, yaki anda başka peygamberlerin dualarını kıla alabız. Yaki de masa mındarak da yakınarak kirsek, özümüzün halkımızda, özümüzün garip adetlerimizde kabul itilgen. Yaki şolay özümüzün avulumuzda mesela nindidir bir dua revuşu yürü iken şunu biz kullanıp Allah Teala'dan soruy alabız. Yani bunda bir nindide özünü şiklerge gerek tügül şolay bit. İnkiminde Allah Teala'dan duadan başlayık. Duabızdan başlayık. Allah Subhanahu Teala karşında için köngülden ihlastan dua kılınsa dua cevapsız kalmaz dibiz. Allah Subhanahu Teala kötergen kulunu көтәреп дua кылып, көтәреп сораган кулны Аллаһ Тәгалә буш төшерүгә ялырды. Yani ялу дигән сүз, yani Аллаһ Тәгалә буш калдырмас безнең дуаларыбызны дибез. Һәм инде монда менә тукталып үтәргә кирәк, дуа кылу ул аның бер шартлары да шулай бит. Yani менә бу дуа кылу ул килдем дә менә мин нәрсәдер сорадым да, әй Аллаһ Тәгалә чөтен шәптер бирмәде. Әй менә сорадым бирми, шулай бит. Әмма ләкин без инде әйтергә телибез, әле дуаның бу шартлары да бар. Yani дуаның шартлары дигән сүз син Аллаһ Субхаһу Тәгалә каршына сораганда күңелеңнән ихластан Аллаһ Субхаһу Тәгалә каршында ихласлык белән сорыйсыңмы? Аллаһ Тәгалә каршында күңелең чыннан да Аллаһтан сорыймы? Һәм инде Аллаһ Тәгалә каршында сораганда синең башка гөнаһларыңнан тәүбә әле иттеңме? Yani дуаның шартларын үтәдеңме? Yani шушы әйберләрне дә инде без белеп торып, иншалла Аллаһ Тәгаләдән дуа кылып сорасагыз, иншалла Аллаһ Тәгалә насыйп итәр. Әмма ләкин башка юллары да күп. Мәсәлән, шул ук эшкөрү дигән әйтик инде шулай бит инде кемдә булса берәр дин юлында, мәсәлән, ихласлыгы белән, тақвалыгы белән, изге җанлы булуы белән аерылып торган берәр кешедән сорый аласыз. Менә укып эшкөрү бирәләр ризык мәсумы шулай бит. Инде ул әйтелә динебездә эшкөрү дигән әйбер бар шулай бит. Яки шул ук үзебезне эшкөртеп карый алабыз. Yani башка нинди шул бер изге бер яхшы тақвалык белән аерылып торган бер кешедән яки башка кешедән дуа кылдыруны сорый алабыз. Шул ук инде зәмзәм сулары эчү дигән yani юллары, ысуллары күптер. Әмма ләкин Аллаһ Субхаһу Тәгаләдән без инде шушы бөтен ысулларны, юлларны куллансак, сәбәбен кылсак, инде без әйтәбез, Аллаһ Тәгалә җавап бирә, хәерлесен безгә насыйп һәм хәерлесен бирер дип әйтәбез. Инде менә сез әйтеп киттегез, дуа кылу шартлары дип, шуннан да шул шартларны шуннан үтәргә кирәктер, чөнки менә бер Хасан аль-Басри вакыйгасын искә төште, аның янына килеп, безнең балабыз юк дигәч, ул тәүбә кыл дип аңа киңәш итә. Һәм инде бер сахабалар шунда булган кешеләр сорагач, ник шундый тәүбә турында сүз чыкты дигәч, чөнки Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә үзе әйтә, малларыгыз һәм балаларыгыз артын теләсә тәүбә кылыгыз дип. Инде машалла, шуннан да дуа үзе генә түгел, менә хәзрәт әйтте, шартлары бар дип, дуаның да шартларын өйрәнергә кирәк, хөрмәтле тамашачыларыбыз, тәүбәнең дә шартларын өйрәнергә кирәк. Без инде аларны иттек, бу тапшыруларда тәүбәнең шартлары турында да, эшкөрү турында әле бик күп сөйләшкән юк, ләкин аңлатып китербез инде без аны бәлки алдагы очракларда, ләкин минемчә инде бу очракка җитте. Хәзрәт, алдагы сорау, минем проблемам бар. Мин башлаган яки эшләргә теләгән эшемне тамамлый алмыйм. Бу гыйбадат кылу белән дә бәйле эшләрдә дә, дөньяви көндәлек эшләрдә дә шагыла. Мин башлаганны гел юл ортасында ташлап калдыра торган кеше. Миңа киңәш бирсәгез иде дигән. Минемчә бу бер генә андый кеше түгел, хәтта ки бәлки үзебез дә шундыйдыр әле. Дүшәмбедән башлыйбыз, аннан соң кайчан башлыйбыз яки башлыйбыз, ташлыйбыз. Гомумән, Аллаһ Субхаһу Тәгалә кабул айласын. Инде беренчедән шушы сорау бирүче кешегә, кардәшебезгә, ирмул хатын кызмул инде кем мөһим түгел. Алхамдулилlah, кайгыра шулай бит үзенең менә шушы динне
din эшләрен яки дөньяви эшләрен җиренә җиткереп эшли алмыйм дип кайгыра. Мөмкин бу безгә караганда инде үзең әйтмешли, безгә караганда да төгәлрәк кешедер. Ул бит шунда аңлый. Ул аннан гына түгел, бит чагыштырмаш әйбер. Кайбер кешегә эшне җиренә җиткереп эшләп бетерү дигән ул бер әйбер. Икенче бер кешегә ул икенче төрлерәк әйбер. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу кабул итсен бу кардәшебезгә, иншалла Аллаһ Тәала кашында кайгыру, инде күше бетерү теләү, инде Аллаһ Тәала без әйтәбез насыйп итәр. Һәм монда әйтергә кирәк тәрбия мәсьәләсе. Ягъни бу бөтен әйбер кайтып кала безнең тәрбиябезгә. Ягъни тәрбия дигән сүз монда без үзебезне әхлаксыз, тәрбиясез дип әйтү дип әйтмәс идем. Диятәсем килми шулай дип, әмма ләкин дөньяви эшкә дә нинди яки да мәсәлән гыйбадәт эшенә аны шушы эшкә карашны без инде тәрбияләргә тиеш. Мәсәлән, безнең элек-электән әби-бабайларыбыздан шулай ук тәрбиядә килгән шулай бит башланган эшеңне бетер. Эшне башлыйсың икән, бетер. Бетер алмыйсың икән, башлама. Ягъни менә бу безнең нәрсә килә? Тәрбиядән килә. Шуңа күрә без әйтәбез монда киңәш буларак иң беренче ратта кечкенә генә, ягъни гади генә эшләнелә торган эшләр белән үзебезне эшләп тәрбияләү. Ягъни гади генә мәсәлән, үзебезгә бүген мин бер Коръән аяты укыйм, яки да маса булдыра алмаслык түгел, булдыра алганны эшләп үзебезне тәрбияләү кирәк буладыр. Һәм инде монда күбрәк бу мәсьәлә ул бөтен кешедә дә була. Ягъни ялкаулык та килә. Кайбер вакытны инде ничектер сырхауда булып китәсең шулай бит. Кайбер вакытны узак сырхау булып яп торганнан соң ялкаулыкка да яланып китеп барасың шулай бит. Яки маса ниндидер бер эшне бер тапкыр эшләп бетермәдең, яра ничектер узып китте. Икенче тапкыр эшләп бетердең, яра ничектер узып китте. Һәм адәм баласы бик тиз ияләнүчән. Ияләнә, адәм баласы яхшыга да ияләнә, начарга да ияләнә. Әмма ләкин менә монда мөселман бәндәсе инде үзен тәрбияли, һәр вакыт бер дәрәҗәдә, бер тәрбиядә тотадыр. Ягъни тәрбия дигән сүз монда инде без югары әхлакый теге сыйфатлар турында гына сөйләшү дип әйтмибез. Тәрбияви әйбер, ягъни син тормышта үзеңне ничек тоту, ягъни шушы эшне эшләвеңә караш, ягъни шушы эшне ничек җиренә җиткереп эшләргә тырышу, ахырына кадәр җиткерергә тырышу дигән әйбер тәрбиядәндер. Шуңа күрә бу очракта киңәш итәр идем. Бары тик үзебезне тәрбияләргә бу юлда һәм инде менә 5 вакыт намазда безнең көндә әйтелә торган зикрләребез дә ул безне гел тәрбияләп тора. Менә бу очракта әйтер идем бер вакытны бер кардаш шулай килде мәчеткә хәзрәт ди бар ди бит инде шундый тренинг бар ди. Ничек итеп үзеңне дөрес вакытыңны дөрес итеп бүләргә дигән тренинг бар ди хәзрәт ди. Әйдә ди шунда барып кайтыйк әле ди. Мәйтәм без бит инде алхамдулилlah карыйбыз, кисәгә карыйбыз, тукта күпме торасың? Шул халык бәя ди. Мәйтәм юк, безгә кирәк түгел, инде шулай бит. Шуннан да безгә кирәк түгел. Әгәр дә кеше ихлас күңел белән менә бу безнең 5 вакыт намаз, ул безнең көнебезне, эшебезне дөрес бер юнәлешкә салып эшләүебезгә ярдәм итә. Менә без намаз белән намаз арасын планлаштырабыз. Ягъни без бит өйрәтәләр безне планлаштырырга, менә һәр көндә шулай планлаштырык, булай планлаштырык. Һәм ишеннән дә кешенең намазы менә шушы безнең тормышыбызны тәртипкә китерергә булышадыр. Һәм инде шуңа күрә дә инде монда үзебезне шушы юлда тәрбияләргә, күңелебезне төшермәскә, Аллаһ Субханаһу тәала үзе генә чын абсолют рәвештә теге тулыдыр. Әмма ләкин без инде адәм баласы кайдадыр ялгышабыз, кайдадыр без җиренә дә җитмәскә мөмкин. Әмма ләкин бу безнең гадәтебездә иң мөһиме тәрбиябездә булмасын. Шуңа күрә үзебезне тәрбиялик һәм инде шушы динебезнең кушканнарын үтәү белән Аллаһ Тәала каршында үзебезне тәрбияләп, шушы эшләребезне эшләгән эшләребезне ахырына кадәр җиткерү белән инде шөгыльләник. Аллаһ Тәала ярдәменнән ташламасын. Амин иншаллаһ. Инде менә бу очракта бер хадис әйткән төшкән иде. Пәйгамбәрнең хадисе бар шундай. Инде Аллаһ Тәгаләгә шундай яхшы яраткан гамәлләре аз булса да дәвамлы булган дип. Бәлки ниндидер зур эшне алып теге эшли алмыйча уртада калдырганчы, сез әйтмешли, кичкенә гамәлләрне әкрен-әкрен гамәлгә кертсәк, шушы хадис буенча да минемчә инде үзебездә ниндидер гадәтләрне барлыкка китерсәк,
Иншалла без башлый да алырбыз, дәвам да итә алырбыз, һәм бик озакка да бәлки без аны суза алырбыз, иншалла. Дөрес. Менә минемчә, хәзрәт, Рамазан ае бар бит безнең мөселман дөньясында. Ул да бер ничектер тәрбия бирә торган бер айдыр. Ник дигәндә, менә Коръәнне бит анда гадәттә ияләшәсең укырга. Әле хәтта китеге вакытта барып торышасы көнне бер җиз укыра дигәндәй. Менә шулай теге бер ай буе түзә алсаң, инде калган айларда ничектер җиңелрәк тә. Шуңа күрә үзебезгә төгәл шартлар куйсак, төгәл планнар куйсак, иншалла Аллаһ Тәгалә җиңеллеген бирер. Алдагы сорау, хәзрәт, мин диндә булмаучыларга бар нәрсәне Аллаһ Тәгалә бар кылды, шул исәптән сезне дә дип әйтәм. Алар миңа инде Аллаһ Тәгаләне кем бар кылды дип сорау бирәләр. Бу сорау урынлымы? Һәм мин әлбәттә аңа ничек җавап кайтарырга? Алла рәхмәте булсын. Сораулар була, менә чыннан да сораулар була, чыннан да нәрсәдер аңларга теләү, белү, шулай бит гыйлем алу юлы белән сорауларның була төрлесе, шулай ук. Әле аның бит менә мондый төрләре дә бар хәзер. Аллаһ Тәгалә үзе күтәрә алмый торган ташны барлыкка китерә ала. Аллаһ Тәгаләне үзе кем бар кылган. Дөрес, менә бу инде сораулар бу чыннан да бик урынсыз сорау. Ягъни бу сорауны урынсыз дип кешене гаепләүдән түгел, бу сорауны бирүче кешенең ничектер гыйлем дәрәҗәсен, әдәп, әхлак, ягъни гомумән дингә карата, Аллаһ Тәгалә карата мөнәсәбәтен күрсәтергә дә мөмкин. Инде шуңа күрә күп очракта әйтелә бит, сорау бирүченең сорауына карап, белеп була кешенең гыйлем дәрәҗәсен дип әйтелә. Шуңа күрә инде бу чыннан да бу сорауларны бирү кирәк гыйлем алу юлы белән. Мондый сорауларны без гомумән бирмик дигән мәгънәдә түгел, әмма ләкин безнең күңелгә килергә мөмкин. Чыннан да ничек? Һәм моңа динебездә җавап бар, моңа җавап бар, бер караганда юк шикелле. Шулай мәсәлән, шул ук үзе күтәрә алмаган ташны Аллаһ Субхаһу Тәгалә юктан бар кыла аламы? Яки да менә шушы сез әйтик, Аллаһ Тәгалә кем юктан бар кылган? Без әйтәбез, моңа сорау бар, моңа җавап бар бу сорауга. Беренчедән, без Аллаһ Субхаһу Тәгалә безне мәхлукларны юктан бар кылды. Вакыт дигән төшенчәне дә Аллаһ Тәгалә юктан бар кылды. Урын дигән төшенчәне дә һәм урын дигән, менә без хәзер йөри торган җиребезне, сулый торган һавабызны Аллаһ Тәгалә юктан бар кылды. Һәм инде Аллаһ Субхаһу Тәгалә шушы әйберләрне барчасын юктан кылды. Әмма ләкин без шушы әйберләргә мохтаҗ. Мәсәлән, күз алдыгызга китерегез, вакыт дигән төшенчәне үзебезнең тормыштан алып атып карагыз. Ул безнең башка сыя алмый. Гади генә менә мин киресенчә сорау бирәм. Вакыт дигән төшенчәне алып атыгыз. Безнең баш фикерләвебездән алып атып буламы? Юк, без адәм баласы заиф бер бәндә, без Аллаһ Тәгалә биргән әйберләр акыл белән, шушы бирелгән төшенчәләр белән, вакыт дигән әйбер, ягъни компьютерда бар бит, установленный, алга монда куелган программалар белән генә эшли алабыз. Әгәр дә ул программалар куелмый икән, без уйлый да алмыйбыз, фикерли да алмыйбыз. Инде киресенчә, Аллаһ Субхаһу Тәгаләгә, Аллаһ Тәгаләне шушы вакыт, урын дигән төшенчәләргә без чүрәсебез килә икән, чүрәсү дигән сүз нәрсә? Аллаһ Тәгалә дәрәҗәсен, ягъни Аллаһ Тәгалә мохтаҗ түгел вакытка да, Аллаһ Тәгалә урынга да мохтаҗ түгел. Шуңа күрә бу сораулар ни өчен урынсыз һәм инде мәгънәсез килеп чыга? Чөнки без Аллаһ Тәгаләне ниндидер бер вакытка бәйли башлыйбыз. Ягъни вакытка Аллаһ Тәгалә буйсына кебек килеп чыга. Ягъни без бит әйтәбез, менә Аллаһ Тәгалә безне юктан бар кылган, шулай, бу бит инде вакыт төшенчәсе белән фикерлибез без. Шулай бит. Әгәр дә бу урында вакыт төшенчәсен алып атыгыз, монда беренче, икенче, алдан, арттан дигән сүз битте. Шулай бит. Без бу фикерли дә алмыйбыз. Без заиф бәндә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә турында мондый фикерләр булдыру, уйлау, ул инде урынсыз һәм дөрес булып саналмый. Чөнки без Аллаһның ни өчен? Аллаһ Тәгаләнең дәрәҗәсе төшә. Теге без менә мондый авыр сорауларга җавап бирсәк, менә Аллаһ Тәгалә дәрәҗә, юк, Аллаһның дәрәҗәсе төшми, җәмәгать. Без Аллаһның дәрәҗәсен саклаучы түгел. Без Аллаһның дәрәҗәсен саклап, үзебезнең дәрәҗәне саклыйбыз. Ягъни без Аллаһның кимлеген аңлый алмыйбыз икән, Аллаһ Тәгаләдән бер әйбердә кимчелек булмый. Аллаһ Субхаһу Тәгаләнең бөтен дөнья халкы, бөтен мәхлукатлар ди, Аллаһны зикр, тәсбихтә, дугада, гыйбадәттә булсалар да ди, Аллаһның бер генә милке дә артмаста, кимемәстә ди. Бөтен мәхлукатлар Аллаһны зикр итмәүдә, аны инкар итүдә булсалар да ди, Аллаһның бер генә милке дә артмаста, кимемәстә ди. Шуңа күрә без әйтәбез, бу инде без бу төшенчәләргә мохтаҗ. Без заиф бәндәләр. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә без фикерләгән шушы
чагыштырмача бирелгән әйберләргә мохтаҗ түгел. Һәм инде Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә аларны үзе юктан бар кылды. Һәм инде үзе теләгән чагын белән идарә итә. Шуңа күрә Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә бу әйберләрне чиста һәм пактыр. Һәм Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә ул мохтаҗ түгелдер. Һәм инде бу әйберләргә ул буйсынмыйдыр. Шуңа күрә бу сорауда шулай дип җавап биреп була. Һәм инде бу чыннан да бер ниндидер бер даже фәлсәфи дә сорау, хәтта фәлсәфи дә сорау дип әйтергә була. Әмма бу гомумән безнең китапларыбызда, менә бу галимнәребезнең китапларында бу сүзләр әйтелгән, аңлашылган, һәм безнең динебез ул яктан дип әйтик, менә безнең игътикадыбыз дип әйтәбез, ышануыбыз ул бик нык, акыл ягыннан да, рухи яктан да, ягъни ул бик нык булып утыра. Ягъни безнең инануыбыз менә бу Аллаһны ничек ни өчен без кимчелекләрдән пак итеп әйтәбез, ни өчен бер әйбергә дә охшамаган дип әйтәбез, ни өчен аны мәсәлән матур рәвештә без аны күз алдына китермибез соң. Әйдә матур рәвештә күз алдына китерик, ул бит матур, әмма ләкин ул матурлык төшенчәсе бит ул чагыштырмаш әйбер. Бүген ул матур, иртәгә ул ямсызлана. Иртәгә ямсызлана, өченче көнгә ул икенче төрлегә әйләнә. Бу мәсьәләләр әдәмиләргә, безләргә хас булган төшенчәләр. Шуңа күрә без инде әйтәбез, Аллаһ Тәгалә бу кимчелекләрдән пактыр. Аллаһ Тәгалә мохтаҗ түгелдер үзенең мәхлукларына. Инде алдагы сорауга кичек табылдыр. Минемчә, шәхси бер шуым бар. Мин тәвәккәл кеше түгел. Инде бераздан алдарак сорауга охшаш, ләкин аермасы бар. Җыелып эшли белмим, оешмаган. Башкаларга юк дип әйтә белмим. Бик шундый яхшы сыйфатларның берсе инде бу. Кешене аска өстери торган. Өстәвенә монда яза алмый торган күп кенә эчке борчуларында бар әле. Шул вакытта башкалар мине бик акыллы, гений дип әйтә дип әйтик инде. Бәлки бу сүзләрдә дөрестлек тә бардыр дип уйлап куям. Шәхси борчуларым мине нык борчый. Аларны ничек хәл итеп була икән? Күңелешендәге шуннан да бик күп кешенең бирши торган әйберләр бар инде. Дөрес, алхамдулилlah, һәр барчабызда да ул бар инде. Мәсәлән, ул миндә дә бар, сездә дә, бөтенебездә бар. Мәсәлән, әгәр дә адәм баласы бөтен яктан камил, ирешкән була икән, ул инде яшәүдән туктады дигән сүз була. Шулай бит без һәр вакыт каядыр омтылырга тиеш, кайдадыр үзебезне тәрбиялибез. Менә без әйтәбез бит, тәрбия дигәч, менә яңадан далдагы сорау белән бәйләп китәсем килә. Тәрбия дигәч без уйлыйбыз, менә балаларны тәрбиялибез. 5-6 яшькә кадәр, 10 яшькә кадәр. Мәктәптә мин инде тәрбияләнгән, мине тәрбияләргә кирәк түгел. Шулай бит. Әмма ләкин без әйтәбез, юк, гомер буена тәрбияләнәбез, тәрбия алабыз. Ягъни менә шушы гыйлем алабыз, яңадан аңламаган әйберләрне аңларга тырышабыз. Кайдадыр хәтта мәсәлән 20, 30, 40 ел дөрес дип санаган әйберләребезне дә кире уйлап кабул итәбез. Булай мөмкин, булай булган икән. Мин моны дөрес аңламаган икән дип үзебезнең инде һәр вакыт үсүдәбез. Алхамдулилlah, бу инде бер караганда яхшы дип әйтик. Начар ни өчен бу сүзләрне әйтәм мин? Без начар дип шайтанга бирешмик. Шулай бит. Бу гадәти әйберләр. Ягъни кеше ниндидер бер проблема куя һәм шул проблеманы чишә икән, бигрәк тә кеше шәхси рухи яктан үсештә икән. Бу алхамдулилlah бунда инде һичшиксез мактаудан башка бер әйбер дә юк. Алхамдулилlah, сез дөрес юлда. Алхамдулилlah, әгәр дә кеше үзенә карата тәнкыйть рәвешендә карый ала икән, үзенең кимчелекләрен күрә белә икән, әле бу алхамдулилlah бу бик яхшы. Бу кардәшебезне инде шулай бит тамашачыбызга әйтәсебез килә, бу кеше әле дөрес юлда, һәм инде Аллаһка шөкер шул юлда булырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Һәм инде ничек дигәндә, һәм инде менә тәвәккәллек дип әйтик инде. Күп кенә ысуллары бар. Шул тәрбия ысуллары арасында әйтергә кирәк. Менә Аллаһ Тәгаләнең бер сүзе, динебездә булган сүзе шулай бит инде, без гамәлләребезне карыйк, Аллаһ ризамы, Аллаһ риза түгелме? Ягъни шушы гамәлләребезне карыйк, менә без бит инде күп әйберләрне башларыбыз да буталып бетә. Бу әйбер дөрес микән, дөрес түгел микән? Ярады микән, ярамады микән? Теңә ярый, ул моңа ярамый, моңа ярый, теңә ярамый. Өченчесенә яраган, дүртенчесенә ярамый. Монда 10-га, 50-гә, 100-гә кырланып бетәбез. Ягъни буталанып бетәбез. Ягъни менә бу буталану, менә шул иң беренче ратта без карыйк. Туктале, мин Раббым каршында дөрес кыламмы? Раббың үзеңнең гамәлләреңне дин гамәлләре белән чагыштырып кара. Ягъни диндә әйтелгән сүзләр белән үзеңнең гамәлләреңне чагыштырып кара да, һәм инде әйт, алхамдулилlah, әгәр дә син дөрес юлда икән, намазыңны укыйсың икән, бисмилlah, алхамдулилlah, инде алга, шулай бит инде син дөрес юлда, кайдадыр мөмкин ул кемдер аны ошатып та бетермәскә мөмкин, ләкин ышанда түгел,
Инде син шушы юлыңда тәвәккәл бул, Аллаһ ризалыгын алырга тырыш. Ягъни дегәндә бу кешегә охшау, теге кешегә охшау дигән әйбер белән түгел, ә үзеңнең юлыңны төгәл Аллаһ ризалыгын алырдай итеп эшлә. Һәм инде шулай ук тәвәккәллек, менә бу рухи сифатлар, булар бөтенесе тәрбиядән. Һәм инде тәрбия ул бер көндә генә килми. Ул бер көндә генә килми. Һәм инде сез менә шушы әйберләргезне аңлагансыз икән, бу беренче баскычы. Икенче баскычы шушыны диндә ничек эшләргә икәнлеген өйрәнегез, гыйлем алыгыз. Ягъни бөтен әйберне дә, мәсәлән, диндә бар тәвәккәл булу, диндә бар юмарт булу, диндә менә сез әйткәнчә кешеләргә юк дип әйтә белмәү. Шулай бит. Мин бу шаракта әйтер идем, Ленар кардаш әйттек бит, теге син әйтеп куйдың, теге юк дип әйтмәү ул кешене теге. Чөнки моңа да юк дисең, моңа да юк дип әйтмисең, моңа да юк дип әйтмисең, һәм бер көн теге арып шулай кая ялгыштым дисең. Дөрес. Әмма ләкин монда без әйтер идек, кешеләргә юмарт булу һәм инде кешеләргә киң күңелле булуны да без карарга кирәк. Дөрес аңлыйбыз микән? Киң күңеллелек ул бит инде ахырга ибреңне теге чыгарып бирү дигән сүз микән ул? Biz аны аңларга кирәк. Менә безнең күп очракта Ленар кардаш шулай килеп чыга, без әйтәбез, юмарт булырга кушкан диндә дибез. Юмартлылык диндә нәрсә аңлата? Аны белмибез. Без ике шиктә йөргәр тас. Либо без саран хәзрәт. Либо без бик юмарт. Урта нәрсә икәнен белмибез. Ансы да бар, ансы да бар теге. Или без штансыз, или барбы кесәдән кулны чыгарга теге кыен сынабы шулай бит. Шуңа күрә инде монда әйтергә кирәк. Алхамдулилlah, Аллаһ Субхану тәала каршында инде Аллаһ тәала шушы без аңлаганбыз икән, беренче баскыч аңлау, икенче гыйлем алып, инде Аллаһ тәала каршында үзебезне тәрбияләсәк, чыннан да тәрбия менә бу әйбергә халкыбызның, мин инде татар кешесе буларак үзебезнең халкыбызның тәрбияви чараларны да куллануны да бик кирәк кенә түгел һәм бик уңайлы һәм җайлы һәм эшли торган усул дип тә әйтер идем. Мәсәлән, шулай бит. Менә бу әби бабайларыбызның безне өйрәткән кичкенә генә эшләргә. Аягыңны селкеме. Шулай бит. Шайтан килә. Шулай бит. Менә бу усуллар инде бер караганда, бит инде монда асылында бер нәрсә юк, бу әкият. Хурафат әкияти бер сүз генә, шулай бит анда. Топсага утырма, күтеңә бетчә чыга, шулай бит инде. Афу итегез инде шулай кайчыктан ачык. Безнеңчә халык шайтып әйтәм инде, шулай бит инде. Шулай, бисмилла әйтмәсәң шайтан ашый. Ансы диндә дә бар инде, шулай бит. Әмма ләкин бу тәрбияви чараларны кулланырга кирәк. Халкыбызда булган, менә шушы үзен дөрес юл белән алып барган кешеләр янында күбрәк булырга тырышырга кирәк. Кем үзен теге дөрес тота алмый, шулай бит инде илемсез яки үзенә инде карый алмый, үзен теген дорфа тота яки да маса бик җиңел тота, шулай бөтен әйбергә бик җиңел генә карашлы. Ягъни без юк, киресенчә тормыш итеп, гомер корып, гаилә корып, менә эшләр эшләгән кешеләр янында йөрсәк, без алардан шушы сүзләрне, шушы тәрбияне ишетәчәк. Без шуңа күрә халкыбызда булган тәрбияне дә алыйк, аны да кулланыйк. Һәм инде бу чыннан да бик булыша, менә бу яңадан әле безгә керә бит, менә шулай бит инде төрле юллар белән эзләү кирәк, шулай бит инде аның юллары төрле. Әмма ләкин башка халыклардан, башка диннән, башка ераклардан килгән әле ул тәрбия безгә барамы, бармыймы? Нинди юлга алып барачак? Әле без аны бит белмибез. Безнең халкыбызның тәрбиясе инде ул безгә бик бата, бик әйбәт кенә барадыр. Хәзрәт, менә монда шундый бик кызыклы бер сорау. Мөселман гаиләләре күп балалы булганга күрә, ярлы яшьләр дигән фикергә шәригать ничек җавап кайтара? Алхамдулилlah, шәригать кенә түгел, аны бөтенебез дә җавап кайтарана дип Аллаһка шөкер, хәзерге вакытта дәүләтебездә бала апкаткан сайын байыйсың гына. Шулай бит мин балалы булган кешеләрне хәерчеләнгәнен күргәнем юк, Аллаһка шөкер. Хәзерге вакытта бигрәк тә менә Аллаһның сүзе, менә безгә ул бик мөгъҗиза, шулай бит. Шайтан сезне фәкыйрлек белән куркытыр ди. Yani bağlarınız bulgaç di, aç kalırsız, yalangaç kalırsız, nişlerler alar, bulay bulurlar, tigilay bulurlar deyip, sizni de açlık bilen şeytan, fakirlik bilen korkutır di. Korkmağız. Allah her birisine öz nimetin, öz rizağı bilen tudura. Kiresinçe, şu bala biz eytəbiz, sana özüne gine tügül, sana da rizaq alıp gelir. Yani özünün gine tügül, ana birilgen rizaqtan, sana da ölüş çıkacak. Özün gine buludan, mümkün sen mahalik bulsan mesela şulay bit,
Әмма ләкин балаң туу белән син Аллаһ Тәала киресенчә арттырырга мөмкин. Бу инде бу сорау күбрәк инде үзләрен акларга дип әйтик инде. Шулай бит шушы бала табарга, баланы бу һәр кешенең үз хакы. Әйе табасы килсә, шулай бит тәрбияли алмый икән, бу аның хакы. Без анда диндә бер кешедә мәҗбүр итә алмый. Әмма ләкин инде кайбер вакытны ишетергә туры килә. Шулай бит бала тәрбияләүдән яки бала апкайтудан теге үзләренең ниндидер бер төрле сәбәпләрен аклау өчен шушы дин өлкәсеннән китерәләр. Ягъни менә Аллаһ Тәала әйткән, аны бит ашатырга кирәк. Әйе, менә шулай, әйе, ул бит шулай, әйе, аны шулай дип төрле сәбәпләр табып, ягъни без балаларыбызны, балалар апкайтудан һәм балаларыбызны тәрбияләүдән ярага тиеш түгел. Әйе, алтын урталык үзең әйтмешли. Шулай бит теге бала апкайтырга кирәк дип теге шигендә беләсең инде, шулай бит чөнки тәрбияли аласыңмы, ансында белергә кирәк. Әмма ләкин инде Аллаһ Тәала һәр баланы үз ризыгы белән китерә. Һәр баланың үз ризыгы кайгырмый җәмәгать. Инде Аллаһ Субхаһу Тәала һәр барчабызны да ризыкландыра. Иң мөһиме балабызга дөрес тәрбия, иман тәрбиясе, дөньялыкта кирәкле булган тәрбиясен бирә алсак, Аллаһ Тәала үз ризыгын аңа ача. Беребез дә ачта түгел, ялангач та түгел. Менә безнең үзебезнең нәселебездә дә, мәсәлән, мин үземнең яктан да әйтер идем, шулай бит әтием ягыннан да әтиләрбез инде 11 бала булган, әлхәмдүлилләh, берсе дәгән әйтмешли югалып та калмаган, әлхәмдүлилләh, әйе, тырышырга кирәк. Бөтен кеше дә президент булып бетә алмый инде. Бөтен кеше дә теге нефтяник та булып бетә алмый, шулай бит. Әмма ләкин һәрберсенең үз тормышы, үз юлы, аларның балалары, әлхәмдүлилләh, бәрәкәт өстенә бәрәкәт кенә килә. Ягъни бала туды, аның ризыгы белән туа. Бала тугач ризыгы була. Шуңа күрә инде бу шайтан сүзе. Шуңа күрә Аллаһка шөкер, акыл белән, иман белән яшәгәндә, балаларыбызны дөрес итеп тәрбияләгәндә, бу балалар безгә киресенчә дөньялыкларында да файда китерсәләр, кыямәттә алар безгә зур сөенеч булачаклар. Ягъни аларның кылган гамәлләре дә безгә күп дәрәҗәләр белән кире кайтыр. Һәм инде адәм баласы сөенер, баласының кылган гамәленә сөенер. Ни өчен? Аңа бит ул көйләр. Ул аны өйрәтте, шул юлга бастырды. Шуңа күрә без әйтәбез инде, юк, бу киресенчә без артка өстерергә тиеш түгел. Әйе, без инде теге аңламыйча шиктән чыгуга да чакырмыйбыз. Әмма ләкин инде урынсыз ялкаулыкка, гомумән юклыкка без инде чакырырга да тиеш түгел. Шуңа күрә балаларыбыз тәрбияле булсын. Аллаһ Субхаһу Тәала хәерле гомер, тормышларын биреп, инде хәерле гомерләр белән яшик. Балалар алып кайтыйк, шулай бит, балаларны үстерик, тырышыйк. Шуның өчен дә дип инде тырышмасак, яшәмәсәк, инде нәрсә инде тагын, шулай бит. Балалар ул бит тормышның бер яме, тормышның бер күрке дип әйтәбез. Мин шулай булсын дигән дуа кылган рәвештә тамалыйга шушы тапшыруны хәзрәт, ни кызганыч вакытыбыз чыгып килә. Инде исегезгә төшерәбез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүген бездә кунакта Казаныбызның дин ислам мәчетенең имам хатибы Инсаф хәзрәт Ибатуллин иде. Инсаф хәзрәт сезгә монда килгән өчен, җавап кайтарган өчен, инде Аллаһның рәхмәте булсын, бәрәкәте булсын. Тагын әле күрешербез дигән өметтә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Кардаш, сорауларыгыз өчен, шунда чакыруыгыз өчен. Амин. Хөрмәтле тамашачылар, инде имамнан сырык дигән тапшыруның ни кызганыч вакыты чыгып килә. Шуннан да сорауларыгыз калган мисалларны экранда күргән адреска юллый аласыз. Ул Хузур ТВ, собачка.хузур.ру дип атала. Инде сезнең белән сау булашабыз, киләсе очрашуларга кадәр дип. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ Тәгаләнең сәламе ва рәхмәте барчабызга да ирешсә иде.